Я очень довольна обучением в Санкт-Петербурге. Дело в том, что Санкт-Петербург вообще один из любимых моих городов, и я всегда мечтала получить высшее образование здесь. И, естественно, сфера кино и телевидения меня очень привлекала. Ну, могу сказать, что мы здесь активно общаемся с нашими земляками с Республики Башкортостан. И это общение происходит не только внутри нашего университета, мы также знакомимся со студентами из Башкортостана, которые обучаются в других вузах. Я учусь на факультете аудиовизуальная техника, уже 5-й курс, и тоже поступал как целевик, и вот пришел момент, когда надо уже возвращаться. Я думаю, что не ошибся при выборе профессии, при выборе специальности, и думаю, внесу весомый вклад в Республику Башкортостан. Алия Вахитова, Гульшат Бибакова, Айгөл һәм Лилия Хажиевалар Санкт-Петербургтагы Герцен исемендәге Рәсәй дәүләт педагогия университетының 1-нче курс студентлары. Килүләренә яңа гына булса ла уку йортларына берегеп өлгергәннәр. Яйлап кала менән таныша башлагандар. Күрһәтерлек кешеләр лә бар. Ул Айһылыу Мирасова. Бында укуына 2-нче ел. Ел үткән елга караганда университетта бик кызык, чөнки безнең мәктәптән, төрле мәктәпләрдән, Башкортстандан күп студентлар килделәр. Теге ел мин укырга кергәндә мин бер үзем минем шуга миңа кыенрак ине. Якташлар белән аралашу миңа көч бирде, шуга мин матур итеп укып киттем. Бу ел әлбиттә мин 1-нче курсларга ярдәм итәм, чөнки уларга кыен, бергә булһалар да городты күрһәтәм. Мин был вуз турында алдан ишеткәнем булды, чөнки был вуз үзенең төрле данлыклы кешеләреме данлы булып тора инде. Һәм алдан минең мәктәптән монда укырга киткән кешеләр булды, улардан ишеттем инде әлбиттә. Алдан ук уйдым да юрист булмаһа политолог, политолог булмаһа юрист итеп тойдым инде. Егыларым да әйбәт булгач, мине ошонда җибәрергә булдылар инде укырга. Әлбиттә укырга килгәнем өчен бик шатмын. Чөнки миңа шундый ышаныч бирделәр инде, һәм мин ул ышанычты аклармын дип уйлыйм. Тырышып укыйм инде, үзем менә ошо вуздың кураторы булып куйдылар. Әлбиттә, рәхмәт инде үзебезнең президентыбызга, бөтә правительство кешеләренә. Педагогический колледжны бетердем. Шунда инде мин бик әйбәт укыгас, кызыл дипломга бетергәч, шуңа әйттеләр инде. Шундый урын бар дип, шуңа өмөтең бармы анда укырга дип, мин инде бик шундый әйбәт университет белән шушы Герценны үзем укыганым, шушы университет турында күп итеп. Шуңа инде мин зур теләк менән ниттем инде, инергия булдым, килдем шушында, шушы калага. Мин бу факультетның минең сит-тел факультеты, шуны әйбәт кенә укып бетеп, кайтып, әйбәт кенә шулай эшләп китергә уйлыйм инде Башкортстанда. Миңа монда бик ошый, калала бик матур кешеләр дә, хәтта әйбәт каршы алдылар, укытучыларыбыз да әйбәт. Зур калала укып йөрүдең тагы бер аермалы ягы шундалыр мөгаен. Фактлар Башкортстанда гына караганда берничә тапкыр кыйбат. Стипендия шул ук. Етмәһә, авылга кайтып килеп, адыктар тиянеп килергә ара ерак, йөрү кыйбат. Ата-әсәләр йөкмәнеп килеп җитә алмай. Сама тигән нәмә ошондай усракта үтә әһәмиятлегә әверләләр. Унан ашау ягы кайтайганда бер-береңә кунакка йөришеп, аралашу да көсәйеп китә торган. Яшәү шартлары менән мин канәгатьмен. Менә бүлмәләрдә ремонт эшләнгән, бар рус әйткәндә условиялар бар бит инде. Шул үзебез тамак бешерәбез, кафе һәмәк йөрдәргә йөрмәйбез инде. Стипендияның күләме 1000, үткән сессияны һәйбәт тик 5 генә тамамлаган булһаң, 2000гә барып китү бар. Шул бер бар мөмкинлекләр үзебездән генә тора инде. Күңелдә яшәбез, ятакта бергә аралашып, мөмкинлек булгансы бер-беребезгә ярдәм итәбез, ял итәбез, шул бергә укыйбыз инде. Барыгы һәйбәт. Асым барлыгында ничек килеп сыгыр, әйтүе кыен, ләкин Санкт-Петербург калаһы офицерлар йортында үткән якташ студентлар менән очрашуда ла Башкортстандагы ата-әсәләреннән адык түлектәре килтерүдә оештыру кирәклеге турында күз кузгатылды.
Киләсәктә республиканан максатлы юнәлтмәләр менән укырга ингән тәүге курстагыларга бюджет исәбенән ай һайын 1000 сум акча түләү каралуы ла әйтелде. Ошонда ук Рәсәйнең төньяк башкалаһында күптән яшәп килгән милләттәшләребез яшь ердәшләренә үзләренең кәңәшләрен җиткерде, ярдәмнәрен тәкъдим итте. Первый месяц вы только страшно будет жить и учиться, а потом вы освоитесь и сами нам будете помогать. У нас работа взрослого полутая основана вот именно на вашей помощи. Ребята помогают всегда нам в проведении сабантуй, в проведении различных мероприятий, не только по линии Башкортостана, но и в общегородском масштабе. Поэтому вы не бойтесь, обращайтесь в любое время. Вот кого назначили старшим, пожалуйста, подходите, мои координаты берите, я всегда помогу, всегда подскажу. Вот вам совет. Первый семестр надо обязательно нигде не работая хорошенько закрепиться. Потому что после первого семестра начинаются вопросы.